Исәнмесез? 100 ел элек Габдулла Тукай һәм аның замандашлары куйган сорау бар. Татар милләте үлгәнме, әллә йоклаган гынамы? Бу сорау әле дә актуаль кала. Ләкин без бүген башкачарак сорау куйсак, татар матбугаты үлгәнме, әллә йоклаган гынамы дип. Чыннан да тиражлар кими дибез. Кайбер авылларда, мәхәлләләрдә татарча чыккан газета, журналларны табып та булмый. Шунда ук җавап бирәм. Татар матбугаты үлмәгәндә, хәтта йокламаганда, тулысынча йокламаган дияргә мөмкин. Бәлки милләт үзе каядыр мәрткә китә башлагандыр. Бу бәхәсле мәсьәлә. Шулай да әйдәгез фактларга игътибар итик. Менә Мәдәни җомга. Бу газетта милли мәкаләләр күбрәк була. Шуңа күрә бу юлы аннан башлыйбыз. Һәм гомумән бу сәхифәдә Юннар көзгесендә без милли мәсьәләгә багышланган язмаларга иң беренче игътибарны бирәбез. Чөнки алар булай да күп түгел һәм алар мондый игътибарга лаеклы. Биредә Татар конгрессының эшчәнлеге, стратегия турында язмалар тагы да бар, башка журнал гәзитләрдәге кебек үк. Сөембек Акашапованың татарга бердәмлек җитми дигән мәкаләсенә игътибар итәргә тиешбез. Башка лаеклы мәкаләләр арасында шагыйрә Бикә Рәхимованың туына 80 ел тулу уңаеннан бирелгән язмаларга карыйк әле. Әйе, күптән түгел берничә ел элек вафат булган бу шагыйрәнең исеме дә, иҗаты да безнең күңелебездә. Бикә ханымның бер мәкаләсе милләтне тәрбияләү, үстерү турында сөйли һәм бу язманы укырга сезгә киңәш итәр идем. Һәм дә Бикә Рәхимованың шигырьләр шәлкеме бирелгән монда. Бер генә шигырьгә игътибар итәсе килә. Бу халык барыбер үлемсез. Ышанып әйтәсе килә бик. Булгарны изгәндә Казанны шулай ук әйтелгән булган бит. Кемнәрдер ышанган илләргә, кемнәрдер ияргән җилләргә, илләргә, җирләргә хыянат, ах ят, ах хурлык ирләргә дип мөрәҗәгать итә Бикә Рәхимова. Ах ят, ах хурлык ирләргә дип кемгә без мөрәҗәгать итәбез, кемгә зарланабыз, кемгә өмет итәбез, үзегез уйлагыз. Мәдәни җомганың бу санындагы тагы бер язмага күз салыйк. Татарны данга күмгән алманнар турында Фәүзия Бәйрәмова яза. Герхард Миллер, Карл Фуркс, Василий Радлов турында гына сүз бара. Күрәсезме, нинди шәхесләр алман милләтеннән булганнар татар милләтенә хезмәт иткәннәр. Зөфәр Гыймаевның рәсемнәренә карыйк әле. Ул чын галерея бирә монда. Карагыз төсле рәсемнәргә. Салих Сайдашев, Сара Садыкова, Рифхат Бекшәнтаев, Гаяз Исхакый, Мирсәй Әмир, Фатима Камалова, Марсель Сәлимҗанов, Нәқи Исәмбәт, Гәүһәр Камалова, Халил Мәхмүтов, Празат Исәмбәт, Наил Дунаев, Даньян Нуруллина, Дамир Сираҗиев, Туфан Миннуллин. Менә шундый шәхесләребез булган һәм аларны Зөфәр Гыймаев үзенең әсәрләрендә шулай тасвирлаган. Әйе, гәзитләребез, журналларыбыз бар. Араларында рәсми матбугатка, я рәсми сәясәткә тәңгәл килмәгәннәр дә бар. Мәсәлән, безнең гәзит ул популяр һәм аның һәр сүзе дә ниндидер даирәләр тарафыннан килештерелми. Ул мөстәкыйль яза, ләкин ул милләткә дә каршы түгел һәм хәзергә әле канун бозган дигән мәгълүмат та юк. Ул бар. Сираҗи сүзе дигән газетны ишеткәнегез бардыр. Ул киоскта 45 сумга сатыла һәм 9-10 меңлек тиражы абунәчеләрдән дә алынган. Ул әлбәттә мәгълүм позициясе белән рәсми даирәләргә тәңгәл килмидер, ләкин ул тыелмаган. Ул рәсми яши, ул почта шатыратыла һәм киоскларда сатыла. Әле бар Ирек мәйданы һәм Акчарлак дигән газетләр, иң зур тиражлы газетләр. Алар бар, димәк аларны алдыралар икән, матбугат исән һәм әле алар да йокламаган. Матбугатка мөнәсәбәт, аның позициясе дә ниндидер калыпка салынган дип әйтмәс идем мин. Менә ватаным Татарстанның Зөләйха күзләрен ача спектакленә рецензиясенә карыйк. Анда баш исем башкачарак. Зөләйха түгел, Иван күзләрен ача дип атый Галина Гыймадова. Бирдә әлбәттә спектакльдәге тезислар һәм романның айрым эшләренә ризасызлык та белдерелә. Татар халкының
гырыфләренә, әхлагына тәңгәл килмәгән әйберләр тасвирына дип әйтелә. Ризасызлык әйтелә. Ләкин бу рецензия, бу шулай дип әйтелә. Шуңа карап кына бу романны яки спектакльне тыю турында сүз бармый. Хәтта аннан рәсем дә куелган. Ягъни матбугатта кайбер даирәләрнең, кайбер рецензия язучыларын, тәнкыйтьчеләрнең фикерләре әйтелә. Һәм бу тамаша яхшы үтеп киткән 15 минут дәвамында Камал театры сәхнәсендә кул чабып торганнар бу спектакль тәмамлаганнан соң. Әлеге башкорт театрының Казанда чыгышына шундый мөнәсәбәт күрсәткәннән соң Татарстанда бу очраклы хәл түгел икәнлеге турында уйлыйсың. Башкорт егете Уфада эшләүче Элвин Грей дигән Радик Юлъякшин бик популяр. Менә карагыз, матбугат ничек үлгән дип әйтәсең. Татарстан дәүләт газеты, президент газетасында шушы башкорт егетенең Казанда чыгышлары турында зур мәкалә басылган һәм аның рәсеме журналының тышлыгына куелган. Һәм мәкаләдә Радик Юлъякшин үзенең татар, башкорт эстрадасын, сәнгатен пропагандалавын, моның белән горурлануын һәм үзенең бу эшне белүен тасвирлаган һәм рәхәтләнеп баса рәсми дәүләт матбугаты моны. Шул ук Татарстан журналында Айгөл Хәйри дигән җырчының Америкада пешергән ашлар турында мәкаләсен элекке гасырда, элекке елларда күрергә мөмкин булыр идеме? Бу юлы мөмкин. Бу санда Татарстан журналында рәсми мәкаләләр дә бар. Казаннан Дрезденгә кадәр дигән язма, Прага шәһәрендә президентның булуы, эшкуарлык фабрикасы миллионерлары турында мәкаләләр бар. Һәм без игътибар иттек 44-нче биткә. Казан ханбикәләре, Сөембикә дип атала. Карагыз, Сөембикә нинди шәхес, нинди легенда, нинди милли символ бу. Һәм аның аерым өлешләренә дә күз салыйк әле. Сөембикә һәм Җангали. Сөембикә һәм Сафа Гәрәй аның ирләре турында сүз бара инде. Сөембикә һәм Үтәмеш Гәрәй улы. Сөембикә һәм Шах Гали. Менә шундый язмалар. Бу укылырга тиеш. Сөембикә турында да мөнәсәбәт гади генә түгел. Шулай ук Татарстанның 100 еллыгына багышланган да язмалар Татарстанның дәүләт журналында басылган. Укырга гына кирәк. Ахырда ике калын журналга да күз салыйк. Казан утлары журналының апрель санында кызыклы әйберләр бар, күп. Ләкин Татар конгрессының элекке рәис урынбасары Роза Тофетулова, Сөембикә журналының элекке баш мөхәррире, роман язган. Ул атаклы татар хатын кызы Гөлсем Камалова турында роман язган. Шулай ук бу санда Луиза Янсуарның шигырьләре, Марат Амирхановның Саҗидә повесте язылган. Журналның 169-нчы битендә шагыйрьнең соңгы мәхәббәте дигән язма бар. Әминә Хәбибуллина исемле кызны Тукай никахлаштырырга соратып караган. Аңа фатиха бирмәгәннәр, җитди шәхес булып күренмәгән күрәсең, ләкин андый хатын-кыз булган, ул яшәгән һәм аның турында Раул Мирхәрдәров зур мәкалә бастырган. Кызыкмы кызык, ягъни рәсми дә, әдәби дә басмаларда төрле язмалар бар. Тирән язмалар, кызыклы язмалар, актуаль язмалар, алар бар. Туган якны өйрәнү турында калын журнал чыга башлады. Туган җир. Аның яңа саны шактый саллы һәм калын. Аның беренче 6 мәкаләсе татар стратегиясе турында. Назиф Мириханов татар халкының стратегиясенә тәкъдимнәр кертә. Фәүзия Байрамованың Шаукыммы әллә соңгы шансмы дигән язмасы бар. Этник җитештерү механизмы дигән Ринат Гатауллин язмасы бар. Томас Нигъмәтҗановның стратегиясен күз аллау бар. Редакциягә Чаллыдан хат бар. Һәм башка язмалар. Менә шундый байлык, менә шундый журнал Туган җир. Ягъни бу татар матбугаты милләтне яшәтергә мөмкин, ләкин милләт үзе дә яшәргә теләргә тиештер. Һәм без әлбәттә аны барыбер уятырга һәм уяу тотарга да, өйрәтергә, ярдәм итәргә тиештер. Без дигәнебез татар матбугаты. Хәзергә сау булыгыз.